әни сөзі дегеш, әлбәттә. Менә иң деген сыйфатны нинди сүзләргә кушып була, шул күз алдына килә. Иң яхшы, иң әйбәт, иң җылы, иң рәхәт, иң ягымлы. Күңелдә шундай рәхәтлек, тынычлык, ниндидер шундай иркәләнү хисләре һәм әлбәттә шундай ышанычлы терәк. Ике сүз килә. Беренчесе җылылык һәм нур дигән сүз. Әни дигәч, шундук ул бөтен кешенең дә шулайдыр инде, күз алдына килеп баса. Жылы пиштә пешкән кыймаклар, бәлешләр, ипиләр, кунаклар. Әнигә охшаган яклар күптер, ләкин охшамаган ягын төгәлрәк беләм. Әни кебек үк тырыш түгелмен, ялкау. Әни кебек үк җаваплы түгелмендер. Борчылышан түгелмендер бәлки. Мин әнигә охшарга тырышам гомумән. Әни кебек шундай перфекционист, әни кебек уңган, әни кебек көчле рухлы буласы килә. Беренчедән булай тышкы кыяфәттән алсаң, мин әнигә охшаган әлбәттә. Күзләр, кыяфәтем охшаган һәм тагын теге. Минем әни белән безнең чәчләребез бер төрле, каты. Әнинең шундый ягы бар, ул артык уйларга бирелми, артык үз-үзен ашамый, артык исе китми. Бүген яңа көн тугач, Аллага шөкер дип яши. Менә мин дә шуны алдым, чөнки без берсен дә белә алмыйбыз. Бәлки безнең өчен хәерлерәк тә буладыр. Кайгы килсә дә, шатлык килсә дә, без аны хәерлесе дип кабул итәргә тиешбез. Менә шуны алдым мин әнидән. Мин әнигә ошаган да, ошамаган да. Мин әни кебек бик кенә шундый кырыс та була алам, һәм шул ук вакытта бик йомшак та була алам. Әнидән үрнәк итеп алган әйбер, ул әлбәттә сабырлык. Нәрсәләр генә, нинди генә вакыйгалар булмасын, ул нинди генә очрак булмасын, һәр вакыт сабыр була білді. Әнидән алган иң мөһим дәрес бу оптимизм. Гомумән тормышта, бу дөньяда оптимист булып яшәү. Менә әнидә бик көчле ул. Кеше менә сиңа нәрсәнедер ышандырып тапшыра, сиңа өметләнә, һәм әгәр дә син шул кеше сиңа биргән өметне син аклый аласың икән, димәк син миңа калса кешелек сыйфатының иң зурсының берсен син үзләштергән дигән сүз. Менә миңа калса, миңа әни шуны бер зур дәрес иттереп әйтеп калдырды, шулай тәрбияләде. Мин бөтен менә бу укыганда һәм эшләгәндә бир алмаган игътибарымны аңа бирергә, теге ашатмаган әйберләрне ашатасы да килә, күрсәтмәгән әйберләрне күрсәтәсе килә, спектакльләрне без аның белән карыйбыз. Бер көнне бөтенләй икебез, уллар көне иде ул, диванда сузылып яттык та көне буе сөйләштек. Аның сөйләве булды инде, мин тыңлап яттым. Безнең шундый бик матур сүз бар, ул әйтәсең бер-береңә, менә минем яшемә җитеп кара әле, аннары сөйләшербез дип инде. Менә ул шаяру сүзе дә, кайдыр аның ниндидер җитдилеге дә бар. Синең өчен борчылу, бала өчен борчылу, һәм аның өчен кайгырту, аның хисләре белән яшәү, аны ярату, ләкин менә үзең олыгайгач кына беләсең. Менә шушы Эустому белән чагыштырасы килә, чөнки әнинең күңеле иң саф, иң ак күңелле кеше. Һәр яктан килгән нәкъ әлеге чәчәк кебек, тыныч, сабыр, аның янында һәр вакыт рәхәт, аның янында һәр вакыт уңайлы, аның янында һәр вакыт буласы килә. Мин әниемне гипсофилы чәчкәләренә охшатам. Чөнки аның күзләре дә шундый зәңгәр. Аннан соң бу чәчәкләрнең мәгънәсе, алар ихласлылык символы булып тора.
эчкерсезлек символы, саф күңел символы. Ромашкалар чәчәк ата башлауга, әни инде шундугаларны зия башлый, хәтта ачылмаган берләрен дә зия. Мин кайтышка капчык ромашкалар зиеп куя. Бу инде менә Казанда үскән затлы ромашкалар. Бу минем өчен бик зур дәрәҗә. Әни минем күз алдында гел менә шушындый ак таҗлы, сары урталы ромашкалар булып күз алдыма килеп баса. Ул менә файдалы чәчәк. Ул мәтрүшкә чәчәге. Чөнки аның менә чәйгә салып исән хуш исләре һәм ул синең җаныңа рәхәт бирә торган чәчәк. Ул сине терелтә торган чәчәк. Яныңда булган вакытта, әни дә мине менә мәтрүшкә шикелле терелтә торганда, һәм шул ук вакытта тәмле исле дә, һәм шул ук вакытта менә җанга рәхәт бирә торган чәчәк. Мин сине бер нинди чәчәк белән дә чагыштырасым килми. Чөнки нинди генә чәчәк булмасын, алар шинә, алар кайчанда булса кибә, алар озын гомерле түгел. Менә мин синең мөмкин кадәр озын гомерле булуыңны һәм янәшәбездә озак еллар булуыңны телим. Мин әниемә дә шундый озын, сәламәт гомер телим. Әни, пожалуйста, мине сүкмә, яңа урышма мине. Мин сине яратам. Рәхмәт булганың өчен. Мин сине яратам.